Батырлар йорты килгән һәр кешегә ишекләрен ача. Музейда бик еш кына ветераннар белән берлектә төрле истәлекле очрашулар, хәрби дәресләр уза. Мөслимгә килгән кунаклар да әлеге музейга кермичә китмиләр. Еллар уза тора, материаллар туплана барды, яңа экспонатлар барлыкка килде. Һәм инде шундый оларак музей, оларак зал ясарга дигән уй барлыкка килде. Озак уйладык, ничек итәргә. И соңгы уйыбыз безнең тукталды шушы Бөек Ватан сугышында гына. Ни өчен дигәндә, бу бик олы тема, һәм инде бүтән темаларны монда кертеп булмастыр дип уйладык. Хәрбидон музее бүген дә яңа экспонатлар белән байый бара. Соңгы елларда музейга 2 электрон станция урнаштырылган. Станцияларның берсе Бөек Ватан сугышы чорына багышланган. Станцияга сугыш һәм тыл ветераннары, сугыш чоры балалары турындагы белешмәлекләр, фотолар тупланган. Беренче блок менә шушы ветераннар, икенче блок тыл ветераннары, өченче блок сугыш чоры балалары. Күрәсез, кайберсенең фотолары юк, кайберсенең кыскача гына биографиясе бу ни өчен эшләнгән. Монда килгән кунакларның шушы үзләренең бабаларын кертәсе килү теләге уятыр өчен. Хатирәләр сугыш чоры балаларына да, ветераннарга да кирәк түгел. Алар кирәк безгә, безнең балаларыбызга, безнең оныкларыбызга. Без шушы хатирәләрне туплап калалабыз икән, безнең балалар, безнең оныклар безгә мәңге рәхмәтле булып калырлар. Икенче станцияда Әфган, Чечен сугышында катнашучылар турындагы белешмәлекләр тупланып килә. Шулай ук әле күптән түгел генә махсус хәрби операция батырлары хакындагы блок табарлыкка килгән. Монда без туплыйбыз 5 блокка Афган ветераннарын. Махсус хәрби операциядә катнашкан, Украинада катнашкан түгел, һәлак булган безнең якташларыбызны кертеп барабыз. Һәм монда шулай ук атом электростанциясе шартлаган Чернобыльдә аны ликвидациядә катнашкан безнең якташларыбыз шулай хушына керәчәк. Заманча эштәлекле мондый музейлар республикада тагын бар микән? Бүген Мөслим музейында урнашкан Батырлар йорты Хәрбидон музее үзенең яңа төсмерләр белән баетылуы белән бик гыйбрәтле. Биредә сугыш чорының авазын да, аның дулкынын да туярга мөмкин. Батырлар йорты райондашларыбыздан Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары хакындагы мәгълүматлар һәм фотолар көтеп кала. Әфган, Чечен сугышында катнашучылар, махсус хәрби операциядә булучыларның фотолары һәм алар хакындагы хәбәрләр дә бик кирәк музейга. Мондый истәлекләре булган райондашларыбызны Туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре үзендә көтеп кала. Фәридә Гаинкинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе.